Намаз укымасак, Аллаһының һавасында суларга хакыбыз юк. Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләренә түләп ашавыбыз, түләп яшәвебез намаз белән табыла. Балаларыгызны намаз укымаса ашатмагыз. Ашатмагыз балаларыгызны. Менә шул Аллаһ Тәгаләнең ышандыкмы, ышанганыбызның дәлиле сәҗдә. Менә без менә шушы чараны көтеп алабыз һәрвакытта. Гаҗәп дәрәҗәдә безнең дин әһелләребез, муллаларыбыз, имамнарыбыз бу тәрбия эшенә, дини тәрбия эшенә гаять дәрәҗәдә игътибар бирәләр, дикъкать итәләр һәм шуның нәтиҗәсе буларак без яшьләрне тәрбиялибез. Безгә дингә, намазга басу шактый авыр. Инде буыннар каткан. Без коммунистик режим вакытындагы басым астында диннән читләштерелгән кешеләр. Әгәр дә без менә шушы чорда диннән читләштерелгән, Коръәннән читләштерелгән, мәчеттән аерылган буын намаз укымыйсы үстек. Аны ачыктан ачып әйтергә кирәк. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безнең менә бу намаз укымавыбызны, менә шушы 80 ел дәверендә мәчетләргә каршы көрәш башланганнарны бәлки гафу да итәр. Гафу да итәр иде. Ләкин кайсы очракта безнең балаларыбыз Менә шушы яшь буын, оныкларыбызны без намазга өйрәтмәсәк, гафу итмәс. Шушы балаларыбызны бер урынга җыеп, аралаштырып, әлбәттә, милләтебезнең, динебезнең киләчәге турында кайгырту бу чара, әлбәттә, шул кадәрле тәэсирләндерде безне. Киләчәктә дә дөньябыз тыныч, имин булып, шушындый бәйгеләрне үткәреп, балаларыбызны, әлбәттә, динебез белән тәрбияләсеннәр иде. Һәм, әлбәттә, алар арасыннан да, шушы балалар арасыннан да милләтебезне һәм динебезгә файдалы сабыйлар, балаларыбыз үссә иде киләчәктә. Без Әтнә районыннан, Түбән Шашы авылыннан, Күңгәр мәктәбеннән икенче сыйныфтан килдек. Әхлак түгәрәгенә йөрибез.